Assalamu alaikum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында авыл андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта зур терлекчелек комплексларын ябык режимга күчерергә, бруцеллез ширеннән соң ветеринарлар тагын нинди таләпләр куячак? От итенә сорау арткан. Ит юнәлешендә эшләүчеләр ихтыяҗны каплый алырмы? Фәни Сабый Хурамшин утарыннан безнең репортаж. Авыл хуҗалыгын цифрлаштыру уку йортларына да үтеп керә. Күкмара аграр көллиятендәге мөмкинлекләрне без дә күреп кайттык. Майлы культуралар игүдә биопрепаратлар куллану. Аграр министрлык агрономнар өчен укытулар оештыра. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Ел тәмамланып килә. Нәкъ менә узып баручы елга нәтиҗәләр ясар вакыт. Бу атнада без Татарстан Республикасы баш ветеринария идарәсе җитәкчесе Алмаз Хисамендинов белән әңгәмә курдык. Шөкер дип әйтергә буладыр, 2023 елда республикада дуңгызларның Африка чумасы да, кош гриппы да күзәтелмәде. Монысы куанычлы хәл. Юкса бу афәтләр күрше төбәкләрдә даими ишек калап тора. Ә менә мөгезле ретерлекләрдә була торган бруцеллез шире Яңа Шишмә һәм Әтнә районнарында бер кадәр малны юк итте. Димәк, саклык чараларын көчәйтергә кирәк дигән сүз инде бу. Дуңгызчылык комплексларында, эре кошчылык фабрикаларында ябык режимга күчереп бетергәннәр иде инде. Хәзер чират терлекчелек комплексларына да җитте. 2024 ел башыннан агрофирма хуҗалык җитәкчеләрен, инвесторларны җыеп, зона киңәшмәләре үткәреләчәк диделәр ветеринария идарәсендә. Республикада чираттан бигрәк тә артык зурлары да төзелә башлады. Әлбәттә, бу безгә бик әйбәт түгел. Шуңа инде без яңадан аерым бер стратегия принимать итеп, авыл хуҗалыгы белән министрлыгы белән берлектә бу мәсьәлә буенча эшләргә тиеш булабыз. Бигрәк тә ябык режим, менә шу терлекчелек предприятиеләрне ябык режим кертү турында ул мәсьәлә бер көндә генә эшләнә торган түгел. Без ул алга куйган бурычларны хәзер терлекчеләр алдына куеп, җитәкчеләр алдына куеп, шушы бурыч буенча эшли башларга тиеш булабыз 24 елның башыннан ук. Әлбәттә, терлекчелек комплексларын ябык режимга күчерү өстәмә чыгымнар таләп итәчәк. Мал тораклары мәйданын кыймалап алу, анда керү-чыгу юлларын санитар таләпләргә җавап бирерлек итү зарур. Аларына акча да табарлар, эшләп тә чыгарлар. Ә менә шәхси хуҗалыкларны ничек контрольгә алып булырсың? Монысы катлаулырак. Бу очракта чит өлкәләрдән мал алып кайтып сатучы эшмәкәрләр куркыныч тудыра диләр ветеринарлар. Шуңа да махсус белешмәсе булмаган терлекне сатып алудан тыелырга чакыралар. Чөнки бу эшнең ахыры аянычны тәмамланырга мөмкин. Әйтер идем, тәгәрмәчтән терлек сатып алмаска, инде ветеринария белешмәсе булмаган терлекне сатып алмаска, бу мәсьәләләрдә халык инде без инде аларга күп тапкыр мөрәҗәгать иттек. Бу мәсьәләдә яңадан тапкыр мөрәҗәгать итеп әйтәм. Ветеринария белешмәсе булмаган. Аннан соң инде безнең бит урында ветеринария врачларыбыз бар, табиблар, алар белән участок ветеринария табиблары иң беренче чиратта аларга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Аларга ярыймы, юкмы, кайдан килгән? Бигрәк тә инде кайдан килгәнен белмәгән, документы булмаган терлекне сатып алмаска киңәш итәр идем. Димәк, бу юнәлештә алып сатар эшмәкәрләр дә, шәхси хуҗалыкларда акча артыннан куу түгел, ә канун кушканча эш йөртергә тиешләр. Авырулар йогышлы, кемнеңдер гаебе белән бөтен бер авылдагы мал юкка чыгарга мөмкин. Авыл хуҗалыгы тармагында авыру чыкмаган шул атчылык белән сарыкчылык кына калды буга инде. Әле ветеринарлар шул ук бруцеллез белән ат та, сарык та ширләргә мөмкин диләр. Татарстанда атчылык тармагы үсештәме соң? Бездә аларның баш санын 50 меңгә җиткерергә дигән бурыч та куелган иде. Узган тапшыруларда татар атлары, чабышкылар турында видеоязмалар да күрсәттек. Аларга хөкүмәтнең ярдәм программасы да каралган. Ә менә ит юнәлешендә авыр йөк атлары асраучыларга андый ярдәм каралмаган. Ат ите җитештерү юнәлешендә эшләүче эре хуҗалыклар күп түгел бездә. Чагыштыру өчен бер сан китерүдә җитеп торыр. Республикада кош һәм сыер ите җитештерү үсештә. Ә менә ат ите җитештерү тере авырлыкка күчереп исәпләгәндә шуларның 0,62% гына тәшкил итә. Бу атнада без авыр йөк атлары үрчетү нечкәлекләрен Саба районы Киек авылына барып өйрәндек. Менә бу обзорда нәсел айгырлары асрала. Күрәсез, берсеннән берсе куәтле, гәүдәле алар. Биредә 3 төрле тукымга игътибар бирелә. Рус, Совет һәм Литов тукымлылары. Барысы 9 баш. Авыр йөк тукымлы айгырларны Россия төбәкләреннән эзләп табып алып кайталар. Хуҗалыкны оештыручы Фәни Сабый Хурамшин кайчан кызыксына башлаган соң атлар белән.
Oğlum olay ikinci klasta okuğanda indi. Menen alıp berdim endi bir toy. Şunu kış buyu hazırladı da indi. Üstlerinde qarab, kış buyu hazırladı. Şul alдағы ikinci yılda indi rayon soğanatı indi birinci keldi şul at bilen. Şundan көңіл өсіп кетті indi. Көңіл өсіп кетті, малайлар іш ауыйды. Антығылар да indi, айда мен адат деп, her bir малайға iki şarat aldık indi. Үйде бик яхшы конюшни бар indi. Bugün de tren konuştu. İnsan sağ jidatlık 2-3 malayda 2 şarat buldu. 6 attırdı ide. Bir 15 yıl indi malaylar indi. Rayın savantı indi 15 yıl ulu malay birinci gidedir. İkinci malay ikinci, üçüncü malay üçüncü. 15 yıl yakın teröryenlerde rayın savantı indi birinci orunu vermediler indi. Birinci şirkli vermediler. Bik yaxşı yaptılar indi. Bülekler bik köp algan bülekler de bik köp indi. Bugün hujalıktagı otlarının boş sanı 700'ge yakın. Şularının 270 başı biyeler. Bu yıl 187 kulun aldık dep söyley Fənis abay. Otçılıkta 80-85% kulun ola alsan bu yaxşı көрсәткеч sanala. Hazır jitekçinin tüp xiyalı hujalıkны ağır yük otları boyunca nesil reproduktoru derecesine көтәрү. Mına dokumentler hazırlayız indi prim produktor bulacak indi bizim. Allah berse Ruski tirolozlar boyunca prim produktor. Prim produktor Ruski tiroloz boyunca yok Tatarstanda. Hujalık gelecekte Rus toqımlı ağır yük atların köplep urşitmekçi dedik. Ne için nek mene Rus toqımlısın soylaganlarsın? Başkalarına qaraganda olarның turuqları da təmənəgrək bit. Ruskiler tigilerden belekeydik. Kıskarak belekeye ne olar tiri. Kulun olur kadar tiri. Kulunları tiri nüyse. No tigilerinin gövdeli tuva. No ağırdan ol kulun ağırlıları üstürüleri ağırrak. O yaka bastırı oydu. Tigiler Ruskiler şıdamatlar. Ot asrauvchilar şamalı. Yaxşı aygır ot kütüğünde barlap yurtuşu ol. Anday aygırın bulsa kütüşü de kerakmi deyler. Solungan aygırların onun borsının da konlarına kirgendir indi. 3 yaşga tiklalak mı? 3 yaştan soň tabununu yürüp güne yırtayın da bitirip güne yırta. Aygır bize bir yerden kaldırmaydı, jibermeydi, eğlendirip qarap yırta, qarap. Her bir tabununu bize. Ki hujalığının 1000 gektar jeri var. Kışlıkka pişenin de solusun da şul jirlerde üstüreler. Qaybir yıllarına pişenini satıp alırga da turu kelgelegen. Şoňa da jeykini otlarını kütüge çıgaru şıgımlarını bir kadar kimetirge yardam ite. Kütülük var biraz. No bit onun halatga bitende alar bizim oytan 11 jida turalar bu mümkün adlar 11 jida onun halatga bitende bütün bir yıl çıgar bunu alar bütün bir yıl çıkarsan butalı bitalar. Abit xal bir partiya çıgayında abitasın bir partiya qoyaga tünnede çıgarabız 3-nji partiyaсын şolay etip alıp barabız endi. No mına jay bir pişen hazırlayız endi. Pişen hazırlayız. Mına bugün kanda şol hazırlagan pişenden tutabız endi. Elbette hujalıkta boş sanın 1000'ge de jitkirerge isep bar dey Fənis abay. Tik mına kengeyu üçün hökümetinin biraz yerdemi bolsa bik de yarap koyar idi. Yardım algan yok endi özümüzün iş bilen alıp barabız endi. No kirek endi mına bugün kanda pişen skladlar işlere kirek. Pişen skladda bolsa evet endi pişen yılt etip turayın. Mına aytam bugün kanda bir ay yağmur yağdı bitdi. Bir ay yağmur yağdı. Pişenler katlı buzlanıp. Aşılar indi işledesin endi. Skladlar köp var endi. Alarga jitmey. Bugün kanda fura skladçılara kirek. Ondan soň bitende Burası klatığına tügel. Yaňa kanuşlarni arttıra gerek, kanuşlar süre gerek. Muna al Şonsuz baştan arttıramayız. Şonsuz baştan arttırıp bolmaýar. Bizim plan emne bizim del şeýerçe alda kileçekde indi. Min başga iş kirewatlarny plan turundy bizim min başga iş kirge. Respublikada otçılıkны üstürüge yerdem yok dip aýtyp bolmaý. Bar ol. Ämma ol yerdem tatar atlary hem şista toqumly şabışqylar asrauvçylarga tägayinlengen. Belki kileçekde awır yigotlary urşetүүçilerge de buldururlar. Anысы wagt işi. На развитие татарской породы есть государственная помощь, субсидии. Татар тукымлы атлар үршетүгә дәүләт ярдәме бар. 60-ка 40 программасы атлар сатып алуга тәгаенләнгән. Ә бер баш атны асрау өчен елына 20 000 сум, нәсел хуҗалыгында булсан 22 500 сумга тәңгәл. Ayrat Habibulin aytуынча, республикада атларның баш саны арту күзәтелә. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов баш санын 50 000-га җиткерергә дигән бурыч та куйган иде. На данный момент в Республике Татарстан Бүгенге көндә Татарстанда атларның баш саны 32 000-нән артык исәпләнә. 19 000-нән артыгы күмәк хуҗалыкларда һәм фермерларда. Узган елга караганга бу сан 500 башка артыграк. 1000-нән артык татар тукымлы ат бар. Алар белән ныклап Лениногорск, Теләче, Әлки районында шөгыльләнәләр. Şabışqılar hem tatar atlары республиканың горурлыгы. Әмәне ит юнәлешендә күрсәткечләр тыйнагалы. Юкса соңгы елларда ат итенә сорау арта бара. Казылык ясарга да өйрәнеп киләбез. Күйек хуҗалыгында да ит өчен ай сайын 5-6 баш ат чалына диләр. Toyun sırası bik köp. Kişi mene her mene soňga yıllarına mene at iten bik yaratıp başladılar. At iten başladılar. Halk at itine köşüp bara indi Tatarstanda.
Менә бик сырайлар инде тайны менә алып, кеше берәр ел үстереп, кайсы 2 ел үстереп, соңыннан суеп, үзләренә иткә суярга. Спрос күп, бүген көндә тай сатып алырга. Хуҗалыкта бүген ат итен эшкәртеп сатуда җайга салынган. Эшкәртү цехында атна сайын колбаса, козылык һәм башка төр ризыклар ясала. Ат итен озак саклап булмый, каклана диләр. Туңдыргычта сакласагыз, берни булмый ди Фәнис абый. Гомумән, атчылык белән ит юнәлешендә шөгыльләнү үз-үзен яшәтә, табышка эшләтә аламы? Ала икән. Биредә 700 башка якын атка нибары 7 кеше хезмәт күрсәтә. Кул эшенең күбесе механикалаштырылган. Атны адәм баласының тугры дусты диләр. Бәхәсләшмим. Атлар янында йөрү күңелне дә тынычландыра әле ул. Шуңа да киектәге ат утарыннан кеше өзелми. Саба районы җитәкчесе Рәис Миңнеханов та еш килеп хәлләрен белешеп тора диделәр. Ул атларны бик ярата ул, бик кызыксына атлар буенча. Менә һәр вакыт менә мине күргәндә дә каякта үзе дә монда килеп чыга инде атларны карарга. Күргән вакытта нинди Фәнис бер ярдәм кирәк түгелме, нәрсә белән булышырга кирәк дип һәр вакыт ярдәм итәргә генә тора инде. Булышып, ничек кенә ярдәм итәргә тора. Бүген аграр тармак заманча белем алган яшьләргә ихтыяҗ кичерә. Соңгы 10 елда терлекчелектә дә, игенчелектә дә, технологияләрдә нык үзгәрде. Техникаларның да күбесе чит илдә эшләнгән. Аларны иерләр өчен 9 класс белем генә аз. Республикада авыл хуҗалыгы белгечләрен әзерләү буенча берничә ресурс үзәге төзелгән иде. Шуларның берсе Кукмарада. Кукмара аграр коллегияте бүген укучыларга нинди шартларда белем бирә соң? Моны сүз белән генә аңлатып бирерлек түгел. Барып, үз күзләрең белән күрү кирәк. Представь себе, вон там идет трактор, а в нем никого нет. Узган гасыр урталарында мондай эшләр хыялда гына иде. Бүген ул хыяллар чынга ашып бара дияргә мөмкин. Фермаларда сөтне роботлар сала, азыкны автоматлар үлчи, болгата, басуда да механизатор оператор ролен генә үти. Техника буразналарны үзе билгеләп чәчә, эшкәртә. Тик компьютер кул эшен шактый җиңеләйтсә дә, бу эшләр белән барыбер кеше идарә итә. Элеккеге колхоз эшчеләреннән айырмалы буларак, хәзер алар югары квалификацияле белгечләр. Андый белгечләр әзерләү өчен һөнәри укыту системасында үзгәрешләр, яңалык кертү кирәк. Бу эштә алдынгыларның берсе дип Кукмара аграр коллегиятен үрнәк итеп куярга мөмкин. Бездә чәчкечләр дә спутникта, защита агрегатлары да, дифференцированное внесение удобрения да, беспилотниклар, 6 беспилотник. Аңа күпме программа, аның белән эшләйсе. Алла бирсә, үзебезнең егетләрне Иннополис белән бергә әзерләячәкбез. Хәзер дә алар беләләр, ясый беләләр, программировать итә беләләр, укыта беләләр. Ну инде тора-бара барыбер без алга табатларга тиеш, аларның квалификациясын күтәрергә тиеш. Заманында үзе һөнәргә өйрәтү устасы булып эшләгән җитәкче бүгенге көндә көллиятне җиһазландыру турында горурланып сөйли. Тик спутниклар, пилотсыз очу аппаратлары, заманча тракторлар, булар барсы да гади бюджет акчасына гына алып була торган әйберләр түгел. Соңгы 3 ел эчендә көллият 2 федераль грантта катнашып, 200 миллион сумнан артык акча аткан. Булар егетләрне цифрлаштырылган игенчелек өлкәсендә төпле белем бирүгә юнәлдерелә. Махсус ойрым цифровое земледелие модулі кірттік. Бүгінгі күндә шушы модульны үйренер ішіміздің 3 түрлі іш зонасын болдырдық. Бұл енді біздің беспилотный летательный аппаратларына деп әйтик, ішке хәзерлеу зонасы. Шулардан олынған, шуларның видеокамераларынан, фотосъемкаларынан олынған данныйларны обработка ясап, программаларға кіртіп анализ ясау зонасы. Һәм инде ағу сиптергеш агрегатларын ішке хәзерлеу зонасы. Төрле лабораторияләрдә студентларга чын двигательләрнең эшләү механизмын өйрәнү өчен дә тулы мөмкинлек бар хәзер. Бу безнең гидроблок автоматик коробка эчендәге шушы узел дип әйтик, русча әйткәндә автоматик коробканың бөтен фрикционнары, бөтен эшләүе белән шушы узел безнең идарә итә. Аның эчендә безнең клапаннар бар. Соленоидлар, шушы клапаннан соленоидлар дөрес эшләмәсә, безнең автоматик коробка дөрес эшләмәячәк. Шуның өчен бу бик мөһим агрегат. Автоматик коробкада бу төзек хәлдә булырга тиеш. Без бу агрегатны тикшерү өчен менә шу стендка аны урнаштырабыз, һәм менә монда эштә уже урнаштырылган. Һәм шушы стенд безнең, шушы гидроблокның эшчәнлеген тикшереп, безгә график рәвешендә аның эшчәнлеге турында информация, мәгълүмат бирә. Шын тракторга утырып, аңа чәчкеч тагып кырга чыкканчы, булачак механизаторлар махсус эшләнгән уку симуляторларында практика үтә әле.
Мында инде безнең учетный стант булгач төрле форсункалар тора. Ул форсункалар төрле культурага төрле сибелә инде. Бүтүнесен сайлап була инде аның нәрсә керә. Нинди культурага ничек сибелә, расходын карап була, күрсәтә үзе күпме сибелә. Менә монда пилотсыз очу аппаратлары. Булар ярдәмендә кырларның картографиясын эшләргә була. Көчлерәкләре кырларга сыйык ашлама, агу химикатлар сибәргә дә сәләтле. Яңгырлы көндә трактор тәгәрмәчләре белән басу таптап йөрисе юк. Есть у нас новые дроны. Безнең яңа дроннар фото һәм мультиспектраль рәсемнәр ясый. Аларны монда эшкәртәбез дә мәгълүматларны җирдә эшли торган техника программасына кертәбез. Я һавадан эшкәртә торган дроннар программасына җибәрәбез. Алары һавадан агу, я ашлама сибәләр. Бер очкыч 20 килограмм авырлыкны күтәрә ала. Мондый классларда белем алуу да кызыклы яшь буын өчен. Тактага эленгән рәсемнән өйрәнүгә караганда техниканың аерым детальләрендә эшләп карауның нәтиҗәсе дә югары. Мондый уку йортына укырга керү өчен конкурста арткан соңгы вакытта. Бүгенге көндә килүчеләребез артты. Арча районы да бар, Теләче дә бар. Балташ, рәхмәт, Балташ бик күп укучы укый. Саба, Малмыш, Киров өлкәсе, инде төп укучыларыбыз үзебезнең район. Инде шулай ук эшли башладык Мамадыш белән менә. Бүгенге көндә Кукмара аграр көллияте ресурс үзәге дәрәҗәсендә. WorldSkills чемпионаты этаплары да еш кына биредә үткәрелә. Инде монда укып чыккан егетләрнең күбесе республиканың аграр тармагында хезмәт итәр, җитештерү күләмен арттыруда үз өлешләрен кертерләр дип ышанабыз. Білім істеуінің шиге юк диләр. Әле заманадан да артта калмаска кирәк. Эш алымнары да көне сәгате белән үзгәреп торучан. Бу атнада бер төркем агрономнарны Кукмарага укырга җыйдылар. Темасы да актуаль. Үсемлекләрне саклауда агу химикатлар куллануны киметү. Акрынлап булса да биологик препаратларга күчүнең тирә-юнгә, умарта кыртларына уңай йогынты ясауы бәхәссез. Шуңадырмы укуларда умартачыларның да чыгыш ясауы табигый. Мөнбәрдән яңгыраган фикерләр чыннан да уйланырга мәҗбүр итә. Аларның берничәсенә киләсе видеоязмада ныклабрак тукталырбыз. Бүгенге укытулар узган җәйгә нәтиҗәләр ясаудан башланды. Ул 2021 елга тәңгәлү килмәсә дә шуңа охшаш иде. Әле июньдәге салкыннары 21 елны уздырып та җибәргәндер бәлки. Шуңа да карамастан 3 миллион 600 мең тонна бөртеклеләр җыелды. Соңгы елларда майлы культураларның мәйданнарын даими арттырып торалар. Һәм моның үз сәбәпләре дә бар. 414 мең гектар безнең шушы май культуралары бар. Анда шулык семенка, шулык рапс, анда горчицалар. Именно шу майданнарда безгә киләсе елда уңышлы бер-берен аңлап, умартачылар белән уңышлы эшләргә кирәк. Моның севаоборот белән бәйләнеше дә бар һәм иң беренче төп сәбәбе инде анысы сүздә юк. Моның рентабельность, бу культураларның рентабельности. Хәзер рапсны да, көнбагышны да үстерергә өйрәнде хуҗалыклар. Көнбагышны вакытында чәчү, тиешле технология һәм дөрес гибридлар сайлау яхшы нәтиҗә бирә. Гибридлар дигәннән аларны чит илдән кайтартуга шикләүләр дә кертелде. Минсельхоз Россия тарафыннан 22% шушы отечественный гибридлар булырга тиеш дигән. Шул ук вакытта отечественный гибридлар дип әйтгәндә үзебезнең гибридлар, бездә җитештерелгән чыккан гибридлар бөтен Россиягә ул кадәр күләмдә җитәрлек күләмдә юк әле. Ни өчен? Чөнки үзебезнең орлык җитештерүчеләрнең эшенә анализ ясалырга, нәтиҗә чыгарылырга тиеш. Орлык әзерләү өчен һава шартлары туры килгән төбәкләр җитәрлек. Орлык әзерләүчеләр хуҗалыклар тарафыннан белдерелгән зарларны өйрәнеп, хәл итеп эшләгәндә генә көндәшлеккә сәләтле булып формалаша. Шунсыз үсеш булмаячак. Бүгенге сыман агрономнарны җыеп укулар оештыру узган ел ук башланды. Анысында 130 кеше белемен арттырган иде. Ул укулар күпмедер нәтиҗәләрен дә биргән. Мәсәлән, Арча районыннан 12 агроном килгән инде, һәм үзебез беләсез, Арча районы 90%-ка биологик препаратларга күчеп киттеләр. Быел инде менә тагын да күбрәк кеше килде, һәм инде карап китсәк, монда агрономнарга түгел, җитәкчеләр дә бар, чөнки күп кеше генә менә әйтәләр, үзләре әйтәләр, пестицидлар, продукция да инде ярмаларда табыла, һәм сатып булмый шул продукцияне.
Үсемлекләрне саклау усулы буларак кулланылган агу химикатларны биопрепаратлар белән алыштыру күрәсез умартачылар өчен генә түгел, җитештерелгән бөртекне дә сыйфатлы итә. Икенчедән, биопрепаратларның бәясе дә химикатларга караганда 5 мәртәбә арзан. 1 гектарны эшкәртерлек биопрепаратның бәясе 1500 сумнан 3000 сумга кадәр, ә инсектицидлар 15000 сумга төшә. Бу юнәлештә агрономнар белән аңлашып эшлибез ди умартачы Динара Вафина. Алар бу эшне бүтәннәргә караганда алданрак та башлап җибәргән. Әкрен эшләп барабыз. Безнең Аксубай районында эшне тавышлар юк. Дус алдан хәбәрләшеп эшлибез. Йөзбаш умарта асраучы Динара Вафина умарта кортларының чәчәкне сәркәләндерүе уңышны 40%-ка кадәр арттырырга булышуын агрономнарның тагын бер кат исләренә төшерде. Хәзер әнә чит төбәкләр умартачыларны акча түләп үзләренә чакыра башлаган. Бүгенге көндә Самара һәм Оренбург өлкәләрендә чәчәкне сәркәләндерү өчен умартачыларга чакыру җибәрәләр, аларга акчалата да түләнелә. Бер умарта башына 1500 сум бирелә. Мин белгәнемчә инде көннән-көн әле бу бәя артырга тиеш, чөнки сәркәләндерү мәсьәләсе беренче урынга менеп бара. Әле Татарстанда булай итеп умартачыларны чакыру күренеше күзәтелми. Районнарда умартачыларыбыз да кортларының баш саны да җитәрлек. Без аны күреп кенә утырмыйбыз. Әгәр басуда умарта olmagan басуны күз алдына китерсәк, анда дикә политләр дип әйтәләр. Кыргы политләр шул посадка буенда чебен, башка кыргы умарталар, күбәләкләр, ниләр, аларның күләме кадәр күп түгел. Бу профессиональ рәвештә әгәр умартачылык белән шулай иңгәйин куеп эшләгән чиракта сүздә ул менә безнең умартачы әйтеп китте, 40%-ка кадәр арттырырга мөмкин дип. Дөрес? Күп агрономнар белән аралашкан булды. Рапс чәчәген ашый торган бетне биопрепарат ярдәмендә генә тормар итү мөмкин түгел. Химикатлар да кулланырга туры килә диләр. Андыйларга Аксубай районын мисал итеп китерә Динара. Ул агрономның үзеннән торадыр дип әйтәсем килә минем. Чөнки менә безнең агрономнар ничек эшлиләр? Алар һәр көндә барып, һәрбер якны, кырны әйләнеп китәләр. Менә бүген обработка үткәргә кирәк. Менә нык битләгән дип, андый хәбәр бер көн эчендә бирергә тиеш түгел агроном. Ул бит инде булган хәл. Бүген әзрәк башланган, иртәгә күбәйгән, 3нче көнгә ишә дә күбәйгән. Ул бит инде ничек әйтим, агроном аны алдан күрергә тиеш. Умартачылар белеп чаңсуга. Элек умарта кортлары җәй көне агудан зыян күрә, кышлаганда үлүчеләре күзәтелә иде. Ә хәзер көзлектә үк уяны ташлап чыгып кача башладылар. Иң зур проблемаларның берсе кортларның җәй көне үлүе һәм инде көз көне юкка чыгуы. Әгәр инде менә бу берничә ел элек шундый нәрсә күзәтелә башлады, аны русчада слет пчел диләр. Әйтәләр инде башта инде без уйлыйк, алар бөтенләй учып китә дип. Инде бәйгә сөкендә шундый фикер, алар берәмләп үләргә чыгып китәләр. Нәрсә китәләр? Менә пестицидлар куллануның бер әкәмәте икән. Бит кайсы бер сәтә алар ди чыгалар да уже ориентирный баталар ди умарталарына шул җәй буе кергән, алар бит үзләре аша үткәрә бит монда. Күпме дә булса үлмәде икән инде, или аларның иммунитеты югала, инде алар кыш чыга алмый, алар үләргә чыгып китә. Табигатьтә берни дә эссез генә югалмый. Ашламаның да, агу химикатның да күләме артса, ул кешелеккә тәэсир итә билгеле. Илгә читтән кертелә торган препаратларның түре дә 600-дән артып киткән инде. Аларның методикасын белеп тә бетерә алмый торганнардыр. Кризис дигән сүз бар. Умартачылык кризиста бәйгә сөкендә. Менә бәйгә җыелышна бит бу умартачыларыбыз елның-елына сораган таләп иткән нәрсә инде очрашыйк агрономнар белән дип. Рәхмәт безнең авыл хуҗалыгы министрына. Безнең инде күп тавыш чыгарып эшләк тә, ләкин республика бу мәсьәләдә Аллага шөкер, министрлык безгә каршы бара. Менә мондай эксперимент дип әйтергә, бу Россиядә юк. Без тирәк күрше регионнар бездә көнләшеп карый. Әлегә соң түгел, кичекмәстән умарта кортларының булай серле юкка чыгуын фәнни тикшерү институтлары андагы галимнәр ярдәмендә ачыклау зарур. Шул очракта бәлки кортларны дәвалау усулында ачыклап булыр. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 21 сәгатьтә рус телендә Гүзәл Хөсәйнова алып барачак. Ә без 29 декабрь кичендә очрашырбыз. Исәнлектә күрешергә язсын.